Чӑваш чӗлхи пурчухне тӗнче путменде. Кодаму мелис, истяму И туған тіл, и матур тіл, әткәм әнкәмнең тілі. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туған тіл тапшуын қарайсыз. Сізнің білән Гүлүсә Саңғатуллина. Бүгінгі тапшу Идел буйы Булгар дәүләте тарихы. Дәүләт үсешенә йығынты ясаған вакыйгалар. Ул чорда яшәгән шәхесләр һәм бүгенге Булгар шәһәренең үзенчәлеге хакында. Татарларның милләт буларак ыеша башлауы Булгар чорыннан 7нче гасырдан ук килә. Азов диңгезе буендагы борынгы Булгар дәүләте җимерелгәннән соң булгарларның бер өлеше Идел Урал төбәгенә күчеп китә. Җирле фин-угыр һәм төрек кабиләләре белән кушылып, алар бөек Булгар дәүләтенә нигез салалар. Мәдәни яктан алга киткәнлектән бу дәүләттә Булгар менталитеты өстен чыга. Булгар теле, мәдәнияте, культурасы Идел Урал төбәгендә матди-мәдәни күтәрелеш тудыра. Тик шын күтәрелеш Булгарда 10нчы гасыр башында 922 елда ислам дине кабул ителгәч башлана. Кыска гына вакыт эчендә дәүләт Көнчыгыш Европага гына түгел, бөтен Евразия киңлегенә таныла. Илгә ислам дине аша төрки традицияләр үтеп керә. Нәтиҗәдә киләчәктә кабатланмас татар-мөселман цивилизациясе үсеп чыга. Ул татар милләтенең бергә тупланып ныгуына нигез сала һәм татар дөньясының эчке бердәмлеген тәэмин итә. Утрак тормыш белән яшәүче Идел буйы Булгар халкының төп хуҗалык эшчәнлеге булып игенчелек саналган. Алар җирне авыр сабаннар һәм җиңел сукалар белән сөргәннәр. Бодай, ярпа, тары, ясмык, арыш һәм ныгыт борчагы кебек авыл хуҗалыгы культуралары үстергәннәр. Бодайның шактый өлешен болгарлар күрше илләргә дә саткан. Дәүләтнең башлангыч чор тарихында терлек асрау, аеруча ат үрчетү мөһим урын алып торган. Атлардан кала ире һәм вак мөгезле терлек, кышлар үрчеткәннәр. Терлекчелек һәм игенчелеккә кырылган хуҗалык итү рәвеше тотрыклылыкны тәэмин иткән. Илнең икътисади үсешендә һөнәрчелек мөһим роль уйнаган. Шәһәр төзелеше, чүлмәк ясау, металлургия, тире иләү, бакыр һәм сөяк эшкәртү, ташка сүрәт төшерү, алтын һәм көмештән бизәнү әйберләре ясау кебек һөнәрләр аеруча югары дәрәҗәгә ирешкән. Булгар, Суар һәм башка ире шәһәрләр 10нчы йөздә һөнәрчелек үзәкләре булып торган. Һөнәрчелектән тыш, аучылык, балыкчылык һәм кыргый бал җыю кебек кәсепләр белән шөгыльләнгәннәр. Бүгенге көндә яңадан торгызылган Булгар шәһәре тарихның эшкәлекләре белән күз алларга ярдәм итә. Киләсе сюжетыбыз да шул хакта. Ак мәчет яшь архитектура һәйкәле булуына карамастан, бүген инде Булгарның алыштыргысыз бер өлеше булып тора. Ул шәһәргә керү урынына якын бер җирдә төзелгән. Булгарда йөзек кашы булган урын ул Ак мәчет комплексы. Ак мәчет Италиядан кайтартылган мәрмәр ташлардан төзелә. 2012 елны сафка баса. Аның манараларының биеклеге 46 метр. Мәдинә шәһәрендәге мәчет манараларына охшатып төзелгән. Шулай ук Хәзрәтләр резиденциясе, мәдрәсәсе бар. Һәм инде ирләр намаз укый торган залда Мөхәммәд пәйгамбәрнең шәш бөртеге дә биредә саклана. Мөхәммәд пәйгамбәрнең шәш бөртеген күрү өчен Ак мәчеткә кердек. Чөнки аны уникаль реликвия дип атыйлар. Башта төкнең 100 елдан артык Башкортстан Республикасында саклануы мәгълүм. Уфага аларны төкләрнең икәү булуы билгеле. Мөфти Мөхәммәдияр Солтанов Төркиядән алып кайткан була. 2015 елда Изге Булгар җыенында төкнең берсен Рөстәм Миннеханов бүләк итәләр. Шул көннән бирле ул Ак мәчеттә саклана. Бу мәчетнең мәхәббәтлеге, гүзәллеге хакында сөйләп тормасам да беләсездер. Биредә чын мәгънәсендә серле мөхит хөкем сөрә. Күңелгә тынычлык иңәсман. Тик Булгардагы чагыштырмача яңа объектлар Ак мәчет белән генә шикләнми. Хәзерге вакытта без сезнең белән шушы истәлек билгесе дип аталган Коръән музее янында басып торабыз. Истәлек билгесе 2012 елны тантаналы рәвештә җыен бәйрәме көнне ачыла. Шушы истәлек билгесендә дөньяда иң зур басма Коръән китабы үз урынын тапты. Коръән китабы Италиядагы Триест шәһәрендә бастырыла. Аның авырлыгы 500 килограмм. Метр ярымга 2 метр зурлыкта.
Тышлыгы күннән, малахит пластина белән тышланган һәм ярым асыл ташлар белән бизәлгән. Әлеге Коръән Гиннесның рекордлар китабына да кертелгән. Болгарга кадәр килгәнбез икән инде, биредәге Рәбига күлендә күрми китә алмадык. Әлеге күл тарих белән генә түгел, риваятлар белән дә тулы. Галимнәр аның су асты елгаларына тоташуын фаразлый, ә гади халык төпсез дип атый. Идел суы җир асты юллары аша шушы күлгә чыга дигән сүзләр дә йөри хәтта. Хәзерге вакытта без сезнең белән Рәбига күле буенда. Рәбига күле искиткеч матур урында урнашкан. Аның тирә ягында урман. Шушы Рәбига күлен турында искиткеч матур бер риваят бар. Хан кызы буш вакытын шушы күл янында уздырырга яраткан. Ә күлдә бихисап ак кошлар булган икән. Хан кайдадыр үзенең кызы кич буе югалып торуын бер дә өнәмәгән. Һәм инде хезмәтчесенә бар шул күл янына һәм барлык ак кошларны да үтер дигән. Рәбига кыз бу сүзләрне ишетеп торгач, ак күлмәген кия дә шушы күл янына китә. Җилпенә барлык ак кошларны куып җибәрә. Ә үзе кызганычка каршы җирдән күтәрелә алмый. Хан хезмәтчесе ак кош дип белеп, кызга ук белән атып җибәрә. Килеп карасалар, монда җан биреп ятучы хан кызы Рәбига була. Менә шушы фаҗигадан соң бу күл янына кире ак кошлар әйләнеп кайтмаган. Һәм ата кешенең кайгысы никадәр тирән булганга күрә, бу күлдә тирән төпсез дип исәпләнә. Менә шундый моңсу риваят. Люция ханым кишләрен күл тирәсе аеруча шомлы ди. Җилле көчәеп китсә, уратып алган наратлары шаулап, су өстендә кара дулкыннар йөгерешә башлый икән. Гүя табигать күренешләре дә риваятның чынлыгын дәлилләмәкче була. Идел буе Болгар дәүләте халыкара сәүдә үзәге булып торган. Ул Евразия илләренең күбесе белән якын икътисади мөнәсәбәт кырган. Хәзәр иле, Хәрәзем, Кавказ, Фарсы, Төньяк Һиндстан һәм Гарәп илләре белән сәүдә иткән. Төньяк һәм Көнбатыш Рус, Балтык буе, Скандинавия илләре, Рум һәм Төньяк Фин угыр кабиләләре белән аеруча тыгыз икътисади һәм сәүдә мөнәсәбәтләре булдырган. Сәүдә итүдә акча әйләнеше зур роль уйнаган. Башлангыч чорда болгарларда тәңкәләр читтән кертелгән. Соңрак үз акчаларын чыгара башлаганнар. Әлеге тәңкәләр Болгарда гына түгел, башка күрше дәүләтләрдә, шул исәптән үзәк Европа илләрендә дә әйләнештә йөргән. Мәсәлән, казу эшләре вакытында Скандинавия илләрендә болгар көмеш акчалары табылган. Дәүләтнең башлангыч чорында ханны илтәбәр дип йөрткәннәр. Илнең югары сәяси катлавына бәкләр, икенче төрле әйткәндә князьләр кергән. Халыкның төп массасын тәшкил иткән крестьяннар һәм һөнәрчеләр дәүләт казнасына салым түләгән. Әлеге система дәүләтне ныгыту һәм үстерүдә ярдәм иткән. Идел буе Болгар дәүләтенең матди культурасы, аның архитектура һәм төзелеш эше үрнәкләрендә күренә. Болгар биләр һәм суарда казып алынган бина калдыклары Болгарда мәдәният үсешенең шактый алга киткәнлеген дәлилли. Архитектура һәм бизәкләү сәнгатендә киң кулланылган болгар орнаментлары үзенең төрлелеге белән аерылып торган. Нигездә геометрия һәм үсемлек орнаментлары кулланылган. Идел буе Болгар дәүләтендә беренче шәһәрләр 10-нчы йөзнең беренче яртысында төзелә башлый. Бу хәл элеккеге күчмә тормыштан утырак көн итүгә күчү һәм ислам динен кабул итү белән бәйле. Әлеге чорга караган тарихи чыганакларда ике зур Болгар шәһәрен, Болгар белән Суарны телгә алалар. Бу шәһәрләр акча сугу үзәкләре булып татырган. Болгар 10-12 йөзләрдә дәүләт башкаласы, Көнчыгыш Европаның иң ире шәһәрләреннән берсе, халыкара транзит сәүдә үзәге була. Ул 1236 елда Бату гаскәрләре тарафыннан шактый гына җимерелсә дә, тиздән кабат торгызыла. Ә 14-нче гасырда югары үсешкә ирешә һәм Алтын Урда дәүләтенең иң ире шәһәрләренең берсенә әверелә. 15-нче йөздә Федор Пёстрый гаскәре тарафыннан җимерелә. Болгар урта гасырларда иң алга киткән мөселман шәһәренең берсе. Бүгенге көнгә кадәр сакланган табылдыклар шул хакта сөйли. Болгар шәһәрләрендә су,
тетен, канализация юллары, менә шундый трубалар аша узган. Һәм әлбәттә инде Болгар мунчаларында жылыту системасы да шундый кызыл балчыктан ясалган трубалар аша уза. Бүгенге көндә безнең мирасханәдә 60 дәнәдән артык менә шундый кызыл балчыктан ясалган трубалар саклана. Ә хәзер без сезнең белән шушы трубалар ярдәмендә мунчаларда жылыту системаларын һәм су белән тәэмин ителгәнне карап узабыз. Менә безнең каршыбызда инде Болгар мунчаларының макетын күрергә мөмкин. Мунчаларга керү өчен айрым бүлмә булган, бөтенесе дә мунчалар бер типта була. Керү, шишенү, ял итү бүлмәсе, шушы бүлмәдә тандыр рәвешле мише һәм җылы утыргычлары булган. Аның тар гына коридор, бераз эссерәк якны шул ял итә торган яктан айырып торган. Һәм төп зал мунчаларда. Төп залның биеклеге 6 метрга кадәр җиткән. Ян якта 4 юыну бүлмәсе булган. Шушы бүлмәләрнең биеклеге 4 метр була. Музейда мунчаның, ягъни Акбулатның макетын карап узсак, аның хәрабәләре сакланган урын менә шушы. Болгар бабаларыбыз өчен җылы идән төшенчәсе 13-нче гасыр ахыры, 14-нче гасыр башында ук билгеле була. Инде алдарак әйтеп узган җылыту системасы идән астыннан һәм диварлардан узган. Алар таш идәнне дә яхшы ук җылыткан. Мунча юыну урыны гына түгел, күңел ачу үзәге функцияләрен дә башкарган. Археологларның казу эшләре алып барганда шахмат, алькерк кебек уеннардан калган табылдыкларга юлыгуы шушы хакта сөйли. Акбулат турында сөйләштек, ләкин бит әле аның карасы да бар. Анысына да игътибар бирми калу дөрес булмас. Кара Булат 14-нче гасыр истәлеге бүгенге көндә иң яхшы сакланып калган һәйкәлләрнең берсе. Бина 2 катлы булган. Бу бина эчендә хөкем чыгарганнар. Аның ян яктагы кырылмалары бүгенге көнгә кадәр сакланмаган. Янәшәсендә бары тик нигез ташларын күрергә мөмкин. Кара Булат турында да риваят бар. 1361 елда Булак Тимер Болгар шәһәрен яулап алган вакытта хан Габдулла үзенең гаиләсе вәзирләр белән шушы бинага кирип бикләнә. Моны Булак Тимер белеп алгач та биналарны агачлар белән уратып алырга куша. Ут тертеп җибәрәләр. Янгын барлыкка килә. Бина эчендәге халык төтенгә буылып һәлак була. Изгеләр хан кызына көч биргәннәр һәм шушы бинаның өске өлешендә ул пәйда була. Ә Булак Тимер кызның кыюлыгына, шибәрлегенә гашыйк булган һәм тәкъдим ясый. Кыз аның тәкъдимен кабул итми. Ачуланган Булак Тимер кызның 2 абысын алып китерергә куша. Алар үлем хәлендә кыйналган булалар. Кыз үзенең абыйларының исән калуларын теләп, Булак Тимергә кияүгә чыгарга ризалаша. Тик шартын куя. Әгәр дә абыйларымны җибәреп, аларга 2 яхшы аргамак бирсәң, мин сиңа кияүгә чыгачакмын ди. Ә үзе гөмбәзнең өстеннән төшми. Булак Тимер кызның сүзенә ышанган, аның абыйларын җибәргән, алар Казан якларына китеп урнашкан дип уйлыйлар. Берсенең исеме Галимбәк булган, икенчесенең исеме Алтынбәк. Кыз абыйларының исән калуларын күргәч, янып торган учакка сикереп төшә дә, шунда һәлак була. Менә шушы янгыннан соң бинаның ташлары кара төскә керә һәм Кара Булат дип йөртелә башлый. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам дине рәсми дин буларак кабул ителгәннән соң 6-нчы йөздән алып кулланылышта йөргән рун язуы гамәлдән чыга. Алмашка гарәп язуы килә. Дәүләткә гарәп язуы белән бергә бай гарәп мәдәнияте һәм мәгърифәте дә үтеп керә.
Мәгариф үсеше әдәбият һәм төрле фәннәрнең киң таралуына ярдәм итә. Болгар тарихчылары, табиблары һәм фәлсәфәчеләре турында 10-12 гасырларда яшәгән кайбер гарәп фарсы авторлары мәгълүматлар язып калдырган. Әлеге истәлекләр аша без Болгар шәһәрендә яшәп иҗат иткән кайбер шәхесләр турында белә алабыз. Мәсәлән, Казы Якуб ибн Нугман исемле кеше Болгар тарихы дигән китап язган. Шулай ук Борханетдин ибн Йосыф исеме билгеле. Ул дарулар ясау турында китап бастырган. Тагын бер атаклы шәхес Хуҗа Әхмәт әл-Болгари, галим, дин белгече, ул шәйх, имам, имамнар шәйхе кебек югары дини исемнәргә ия булган. Аның мөселман хукуклары турындагы китаплары бөтен ислам дөньясына таралган. Болгар дәүләтендә медицина айруча да алга киткән була. Эзләнүләр нәтиҗәсендә Таҗетдин Болгари туплаган медицина трактының бер җыентыгы табыла. Анда бик күп рецептлар язылган. Шулай ук авторның медицина тарихы буенча 2 әсәре бар. Әлеге әсәрләрдән аңлашылганча, болгарларда иң алга киткән фән фармакология була. Иң күренекле табиблары Әбу Гали ибн Сина һәм Әбу Бәкер Мөхәммәд ибн Зәкәрия. Болгарда яшәгән язучыларның безгә иң билгелесе Кылгали. Аның 13-нче гасырның 1нче чирегендә иҗат иткән атаклы Кыйсаи Йосыф поэмасы болгарларның югары мәдәниятен, аларның башка илләр шул исәптән Мисыр белән багланышларын чагылдыра. Белгечләр мондый әсәрне дини белемле болгар мөгаллиме генә иҗат итә ала дип фаразлый. Болгарларда рәсем сәнгате исә башлыча чәчәк, үсемлек бизәкләрен, эпиграфик һәм геометрик орнаментларны сурәтләү белән шикләнгән. Балчык чүлмәкләр, көн күреш әйберләре, йөзем тәлгәшләре, чәчәк аткан ләлә сурәтләре, үрмәгелләр, туры һәм дулкынлы сызыклар белән бизәлгән. Орнамент сәнгатендә болгарлар зур уңышка ирешкәннәр. Бүгенге яңартылган Болгар шәһәрендә дә әлеге орнамент үрнәкләренең кайберләрен күрергә мөмкин. Болгар элек-электән үк үзенә бийек шәхесләрне дә җәлеп итеп торган. Менә 1722 елда Персия походына барган вакытта Петр патша Болгарның таш булатларын, манараларын күреп ала һәм инде бу як яркырыйда сул як, Иделнең сул ягында туктарга ниятли. 4 сәгать буена Мулла Сөнчәлиев белән тирә-якны күзәтеп йөри һәм Казан губернаторы Салтыковка әмер бирә. Җибәрегез Болгарга 15 оста һәм җимерелә башлаган биналарны төзи башласыннар ди. Таш Болгарда җитәрлек. Бары тик берничә мичкә үзләре белән известь измәсе алсыннар ди. Кызганычка каршы, менә шушы әмер үтәлми һәм таш булатлар елдан-ел җимерелә башлый. Бөек Петр Болгарга килгәндә 70-тән артык булат булса, Екатерина шырында аларның саны 40-тан аз гына уза. Ә Екатерина бирегә 1767 елда килә. Екатерина килгән вакытта инде тирә-якны күзәтеп йөри, шулай ук күп кенә таушалган таш булатларны күрә. Кеше манара янында гыйбадәт кылган әбиләрне дә күрә. Соңрак граф Панинга һәм Вальтерга хат яза. Татарлар бу урыннарны изгеләштереп күрәләр һәм менә бу урыннарда гыйбадәт кылалар дип. Болгар патшаларының гына түгел, мәгърифәтчеләр, тел белгечләре, әдәбиятчыларның да игътибарын җәлеп итә. Мәгърифәтче, фәлсәфәче, دين أخلى شخاب الدين مرجاني دبلا مستفاد الأخبار في أخوالي قازان وبلغار دب أطلغان إكتمداغ كتاب إجاتيته نشوش كتاب تايمده Bulgarlarның яшәү рәвеше бик күп кенә мәгълүмат тупланган һәм Шахабетдин Мәрҗани кеше манарага да менә кеше манарада тирә-якка азан тавышы яңгырата. Аннан соң икенче бер мәгърифәтче, фәлсәфәче, дин әһеле, татар зыялыларының иң зур шәхесләренең берсе Каюм Насыри. Каюм Насыри инде Болгар чорына караган бик күп мәгълүмат бирә. Шулай ук фольклор өлкәсендә эшли һәм татар дөньясына календар
терминын кертүче шәхес. Менә аларның хезмәтләре белән без шулай ук файдаланабыз. Борынгы болгарларның һөнәрләре дә байтак. Игенчелек, зәркәнчелек, тимерчелек, җитештергән товарлары белән сәүдәгәрлек итү үзәге дә булып шәһри Болгар торган. Югары сыйфатлы кызыл балчыктан измә ясап, Болгар бабаларыбыз менә шундый төрле рәвештә, зурында, кечкенәсендә шүлмәкләр ясаганнар. Менә шундый зур шүлмәкләрдә инде элекке вакытта азык-төлек, бертөк саклый торган булганнар. Аны тотка тирәсеннәнрәк җиргә күмгәннәр һәм анда әлбәттә салкынлык сакланган. Элекке вакытта менә шундый суыткычлар димәк ки булган. Аннан соң инде кечкенә генә тишекле сфероконусларда Болгарның алхимиклары, табиблары анда агылы дарулар саклый торган булганнар һәм шулай ук инде төркемештә саклаганнар шушы сфероконусларда. Төрле шүлмәкләр кызыл балчыктан ясалган, аш, су өчен кирәк булган һәм әлбәттә комганнар да ясаганнар. Чисталыкны, паклыкны саклау өчен. Менә шундый ул Болгар. Серле, горур, мәхәббәт, данлыклы, тарих белән тулы. Безгә һәм сезгә матур экскурсия оештырганнары өчен Болгар дәүләт тарих архитектура музей тыюлыгына, шәхсән директор урынбасары Сафина Лилия Нәбиулла кызына, безне сатып йөрүче Люция ханымга ихлас рәхмәтләребезне белдерәбез. Идел буе Болгар дәүләте шын мәгънәсендә бөек дәүләт булып тарихка кереп кала. 300 ел яшәү дәверендә ул бөтен Европага танылып өлгерә. Бүгенге көндә дә милләтебезнең рухи мәдәни тормышында Болгар дәүләтенең йогынтысы сизелә. Чөнки гасырлар буе формалашкан милли үзаң Болгар бабаларыбызның мәдәни мирасына барып тоташа. Халкыбызның үткән юлы киләчәккә күпер ул. Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Без бүген Идел буе Болгар дәүләте тарихы, дәүләт үсешенә йогынты ясаган вакыйгалар, ул чорда яшәгән шәхесләр һәм бүгенге Болгар шәһәренең үзенчәлеге хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тенже путмейді. Куда мумелис, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.